أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Allahu subhanahu wa ta'alaga har barcha maqtovlarimiz, hamd-sanlarimiz bo'lsin muhtaram qardoshlar. Alloh taolo bizni shu dunyoga keltirib iymon bilan nurladi. Alloh taolo bizni rizqlantira, Alloh taolo bizga sinovlar bersa, gunohlarimizni kechira, quvonch shodliqlar bersa, shukr qilib savoblarini nasib eta. Shulay payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga yurak-to'larimizdan chiqqan salovat sharifalarimiz erishsin. Alloh taolo endi bizning yuraklarimizda unga qarata muhabbatin, hurmatini orttira ko'rsin. Muhtaram qardoshlar, shu juma kunlarini Alloh taolo muborak qilib, qilgan ibodatlarimizni qabul qilsin, bilmay qilgan ochiq yashirin qilgan gunohlarimizni afv eylesin. Endi inshaalloh bugun сөйләшеп ketasi so'zimiz bo'lar nafs турында. Kishining nafsni ikkinchi turli aytadilar, havo deylar shulay uq arab tilida. Havo degan so'z ul endi demak o'zingning tilaklaringga, o'zingning nafsingga iyaru deganni anglatadi. Нәрсә соң ул нәфис һәм теләкләр? Бу кешенең күңелендә туган теләкләре, омтылышлары. Нәрсә теләсә, кеше шулай бит шуны эшләүләре. Нәфис инде ул безгә гел инде җиңеллек кылырга, җиңел әйбергә тартылырга, рәхәтлеккә тартылырга. Һәм шуңа күрә безнең күңелебездә ара-тирә шундый теләкләр туып тора. Бу әйбер телибез, бу әйберен телибез, монашысы килә, монда барасы килә. Ял итәсе килә, ялкауланасы килә, шулай бит. Анда хатын кызга карата булган теләкләр. Булар шулай ук безнең нәфсебезнең теләкләре. Әлбәттә, нәфис теләкләре ул табигый халат, фитра. Без аны бер кая куя алмыйбыз. Бу халатлар белән без файдалы эшләрдә эшлибез. Мәсәлән, әгәр дә нәфис теләге булмаса, без өйләнмәс идек. Нәрсәгә өйләнергә? Акыл белән караганда өйләнүнең файдасы юк. Ләкин инде без гашыйк булабыз. Biz tartılabız xатын кызгалар, безгә ошыйлар, хатын кызларга ирләр ошый шулай бит. Һәм шуның белән өйләнәләр, кияүгә чыгалар. Бүгенге көндә планетабызның 99% дип әйтгәндә шулай бит нәфс белән өйләнә. Ни акыл белән өйләнми шулай бит инде ул, ни дин белән өйләнми, нәфс белән өйләнә. Мөселман кешеләр дә нәфс белән өйләнәләр. Дин белән өйләнмиләр. Шуңа бер мисал, мәсәлән, Ахмад ибн Ханбал рахимахуллаһ бер заман өйләнәсе килә. Ул соң гына өйләнә, 30 яшьтән соң гына. Әнисе вафат булгач кына. Чөнки әнисе сен чагында аның өйләнәсе килми. Ул әйтә: "Килен алып кайтсам да, игә ди, безнең икечкенә ди, без аерым тора алмыйбыз әнидән ди. Килен алып кайтсам да, әни белән килен арасында ниндидер тавыш чыгарга мөмкин ди. Әгәр дә тавыш чыкса ди, мин үземне гафу итмим ди. Әнине яратам, хөрмәт итәм, шуңа күрә инде алай тавыш чыгарга урын куймыйм" дип, үзе әнисе сен чагында ул өйләнми. Аннан соң инде әнисе вафат булгач өйләнә. Аңа әйтәләр, бер гаиләдә ике кыз бар диләр. Бу үзенең туганын җибәрә, апасын җибәрә шушы гаиләгә. Мөселманнарда шулай өйләнәләр. Үзең барып карамыйсың. Барып карый синең берәр туган апаң. Ул бер туганда булырга мөмкин, әниең булырга мөмкин, әти-әниеңнең апалары булырга мөмкин, хатын-кыз. Барып карый. Шушы апасы барып карый да әйтә, аларның ике кызлары бар ди. Берсе бик чибәрди. Бик чибәрди. Кара күзле, кара кашлы, кыйып куйган инде ди. Икенчесе ди, апасы бар аның ди, шулай ук ди. Ансы алаяк чибәр түгел ди. Ахмад ибн Ханбал сорый, дин ягыннан кайсы ди? Кичләрәк, әдәплерәк. Кайсының иманы югарырак ди? Апасыныкы ди, ылырагыныкы ди, ямсизрәгенеке ди. Ахмад ибн Ханбал әйтә, алайсаң мин ансын алам ди. Алайсаң мин ансын алам ди. Һәм шулай ук аның хатыны, алар бергә озак яшиләр. Хатыны вафат булгач, Ахмад ибн Ханбал әйтә, без хатыныбыз белән бер вакытта да тавышланмадык ди. Әгәр дә мин кызып китсәм, ул дәшми иде ди. Әгәр дә ул кызып китсә, мин дәшми идем ди. Менә шулай әйтеп, бергә гомер кырдык, гомер сөрдек ди. Һәм мин аннан бик риза, бик канәгать, без бик бәхетле булдык ди. Менә шулай әйтеп, мөхтәрәм кардәшләр, инде тақва кешеләр шулай өйләнәләр шулай бит. Без инде эшлибез, матуррагын карыйбыз шулай бит. Нәрсә дибез? Мин аны тәрбиялим дибез. Шулай бит инде. Мощный тәрбиячесин. Шулай бит, мин аны тәрбиялим. Мин Коръән өйрәтәм, мин тақвалыгын арттырам, мин аның үзеңнекен кая куясыңдыр. Шуңа күрә инде мөхтәрәм кардәшләр, без бүгенге көндә мөселманнар да нәфс белән өйләнә, нәфс белән кияүгә чыга. Шуңа күрә бу урысча әйтсәк, чуш собачье, без теге дин монда, диннең монда катнашы юк. Бу нәфс.
Һәм әлбәттә инде нәфес әгәр дә безне чакырса, ниндидер нәфеснең чакыруы белән дини тәгълимат туры килсә, без ул бик әйбәт инде ул. Ләкин күп очракта алар туры килмәскә мөмкиндер. Шуңа күрә тулаем алганда дин нәрсәгә кирәк соң дигәндә, ул кирәк безнең җаныбызны, нәфсебезне тәрбияләр өчен. Диннең бөтен кануннары ул шушы безне тәрбияләр өчен килгән ул. Без үзебезнең теләкләребезне читкә куеп торып, Аллаһ Тәгаләнең теләкләре белән яшәү өчен. Менә бу атала шулай бит инде законга буйсынган кеше. Әйтик, мәсәлән, урамда барганда, машинада барганда төрле кагыйдәләр бар. Машинаны монда куярга ярамый. Бу тизлекне арттырырга ярамый. Монда юл йөрүче кешеләр чыга, пешеходлар үткәрергә кирәк, шулай кызылга туктарга кирәк. Әгәр дә шушы кагыйдә белән үтәп барсаң, син нәрсәңә берни җәза юк. Ләкин кан кыза, шулай бит инде. Син нишлисең килә? Пешеходны үткәрәсең килми. Шулай бит инде. Хороший пешеход, мертвый пешеход. Машинаны теләсә кая ташлап калдырасы килә, шулай бит инде. Менә монда ташлап калдырасың да, кибеткә кирип китәсең, монда туктыйсың да, телефоныңны карап аласың монда инде. Хатын-кызны көтеп торасың, шулай бит. Сиңа барыбер кешеләр анда йөриме, юкмы? 40 куелган икән, 80 белән, 100 белән җөрергә кирәк, шулай бит. Син бит ашыгасың син. Син машинаны әйбәт җөртәсең, шулай бит. Менә монысы инде нәфескә буйсыну була. Менә тормышта шулай. Аллаһ Тәгалә безгә шушы тормышта да белгиле бер кагыйдәләрен куя, ул шәригать дип атала. Инде шушы шәригать кануннарына буйсынырга теләмәвең синең, монысы инде нәфес. Син үзең теләгәнчә яшәргә телисең. Хәзер инде карап карыйк. Бу очракта нәрсә килеп чыга? Бу очракта Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Араайта ман иттахаза илаһаху һаваху. Күрдеңме син ди шул кешене ди? Кем үзенең нәфесен Алла иткән ди. Ягъни үзең теләгәнчә яшәгән очракта килеп чыга нәрсә? Синең нәфесең Аллага әйләнә. Бүгенге көндә җир шарында теге дини дәүләтләр булмаса да, Ватиканның кала инде шулай бит анда. Кешеләр үзләрен дини дип атамыйлар. Бөтенесе светский дип аталар үзләрен, шулай бит. Светский дигән сүз яраталар алар. Ләкин чынлыкта светский дигән сүз ул нәфес белән яшәү дигән сүз. Нәфес белән яшәү. Ягъни үзеңгә үзең закон язасың. Сиңа Аллаһ Тәгалә язмый, үзеңгә үзең закон язасың. Үзеңгә үзең закон язганда, сиңа каян чыгып язасың? Нәфсеңнән чыгып язасың, теләкләреңнән чыгып язасың. Шулай булгач нәрсә барлыкка килә? Шулай булгачтын синең өчен закон чыгаручы ул үзеңнең синең нәфесең. Һәм шушы нәфсең Аллага әйләнә. Кем ул Алла? Хаким, законодатель. Аллаһ Тәгалә закон чыгаручы. Һәм Аллаһ Тәгаләнең кануннарына буйсынмау, димәк үзеңнең язган кануннарыңа, үзеңнең яшәү рәвешеңгә буйсыну, үзеңгә закон чыгару, димәк син үзеңне Аллага әйләндерәсең. Үзеңнең нәфсеңне Аллага әйләндерәсең. Шуңа күрә светский дип теге без динсез диванда яшәгән кешеләр, алар да динле, ләкин алар үзләренә табынучылар. Үзләренең нәфсләренә табынучылар. Шуңа күрә кешегә закон язарга рөхсәт итсәң әгәр дә, ул законда үзенә аерым юл куячак, аерым урын куячак. Әгәр дә кешегә әйтсәң, "Мен яз әле закон" дисәң, ул бөтен кешегә законнарны яза да үзенә аерым бер әйбер ясап куя, шулай бит. Нинди әйбер? Например, налогны әзрәк түләргә. Я булмаса бушка квартира бирергә. Я булмаса судка ул буйсынмый. Шулай бит. Менә судьяларны туктаталар бит бүген юлда гаи. Исерек килеш, наркоман, шулай бит инде. Аны беренче талмыйлар, гаи җибәрә. Алар буйсынмыйлар законга, шулай бит. Чөнки алар үзләре закон язганда, үзләренә аерым урын ясап куялар аларында. Законга буйсынмый кеше, үзенә аерым урын ясап куя. Калганнар буйсынырга тиеш. Шуңа күрә дә бу очракта нәфес менә шулай үзенә ләззәт, рәхәт изли, җиңеллек изли. Шуңа күрә дә патшалар заманында шулай бит. Патша нәрсә әйтсә дә, нәрсә эшләсә дә, аңа закон юк. Аңа закон юк, чөнки ул закон чыгаручы. Нәрсә ди патша? Слово мое ди, хочу даю, хочу забираю ди. Шулай бит. Менә шулай итеп инде кеше яшәде. Аннан соң әкрен генә инде без моннан инде күчә бардык.
әкрен-әкрен генә кайбер илләр көчләр, кайбер илләр юк. Шулай да мөхтәрәм кардәшләр, менә бу нәфис дигән сүз, димәк ул үзеңне Аллага әйләндерү. Бу инде глобаль масштабта. Тормышта үзеңгә караганда син үзең дә шулай юк. Син бит закон язмыйсың, ләкин синең өчен кемдер законны язган аны. Әмма бу тормышта да син үзеңгә закон куясың. Мәсәлән, әлеге дә баягы берсендә интервью биргәндә сорадылар инде. Никах турында интервью ясадык та, анда әйтәләр, кем кемгә өйләнергә ярый, кем кемгә ярамый. Шәригать буенча мөселман ир кешесе өйләнергә мөмкин бары мөселман хатын кызына яки яһуд һәм насарага хатын кызларына. Ләкин яһуд насара хатын кызларын шулай бит инде сайлау киңәш ителми. Дин буенча аңлашыла инде шулай. Мөселман үзенең кеше булса әйбәтрәк. Шундый киңәшләр әйтелде. Мөселман хатын кызына кияүгә чыгарга ярый, бары тик мөселман ир кешесенә генә. Бу тәбер кемгә дә ярамый. Шулай дигәч тегендә комментарийлар китте. Сез үзегезгә закон язасыз, фәлән фәсмәттән, где тфитна ләләсәл. Анда инде комментарийлар бик мощный, шулай. Бөтен кешедә иленәсе кияүгә чыгасы килә, ничек итеп? Үзләре теләгәнчә. Аллаһ Тәгалә кушканча түгел, үзләре теләгәнчә. Менә ул күрде урамда бер кызны, гашык булды. Нинди диндә ул, нинди нәселдән барбар. Гашык булды ул шулай. Все, хочу, все, бетте китте. Килде хәзрәткә никах укыгыз. Хәзрәт әйтә, ну бит укып булмый ди. Шәригать буенча ди. Бу китте хәзер зарланырга, шулай бит. Ләкин әгәр дә син үзеңгә бу хатын кызны шаткансың икән, гашык булгансың икән, үзеңгә син бит инде аны рөхсәт иттең. Нәрсәгә сиңа никах? Сез инде җыклыйсыз булай да. Булай да син акылласыз. Бәлки ул кырса кылыр да инде шулай бит. Ләкин нәрсәгә соң сиңа хәзер хәзрәт? Хәзрәт кирәк кемгә? Дини кешегә. Дини кешегә кирәк шулай бит. Менә динне тоткан кешегә, Алланы ихтирам иткән, Алла кануннары белән яшәгән кешегә кирәк ул хәзрәт. Сиңа нәрсәгә соң ул хәзрәт? Нәрсәгә син аннан таләп итәсең тагын никах укуны? Син бит инде булай да бер-берегезгә хәләл иткәнсез бер-берегезне, шулай бит. Алланың канунына каршы чыгалар, әле тагын никах укытмакчы. Алай булмый. Алай булмый. Син бит инде урамда кешене үтереп, аннан соң килмисең ди полициягә, миңа акча бирегез, әле мин кеше үтердем ди. Син бит инде алай килмисең, син җүләрмәлләр диләр, без син утыртабыз хәзер диләр. Син әле тагын кеше үтергән өчен акча да алмакчы буласың. Бу бит инде дурдом, мондай бер була алмый. Аллаһ Тәгалә белән шулай эшләмәкче булалар. Шуңа күрә дә кеше үз нәфисе белән яши. Ни теләсә шуны эшли. Өйләнгәндә, кияүгә чыкканда, ватер белән ашаганда, эчкәндә, кием кигәндә, бөтен нәрсәдә. Шуңа күрә үз нәфисен ул инде Алла итеп алган. Аллага ышанмыйм дисә дә, аның бар нәфисе ул да булса Алла. Инде мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, күк астында ди, күк астында. Үз кешенең нәфисеннән дә кала зуррак, ялгышрак, теге начаррак Алла юк ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Чөнки әгәр дә кешеләр пытларга табынсалар, ул пытларга табыну барбер пытларның законы белән яшәү була. Барбер ниндидер тәртип бар. Мөшрикләрдә. Ә менә үз нәфсенә табынган кешенең аның бернинди принцибы юк. Чөнки нәфис үзгәреп тора. Менә бүген булай тели, иртәгә тегеләй тели шулай бит. Нәрсәдә теге? Кинода шулай бит. Сыграй мне так ты, Папандопола, шулай бит теге, свадьба Мариновкида. Чтобы сначала душа развернулась, а потом обратно завернулась. Менә нәфис шулай. Башта ул шулай разворачивается, аннан соң обратно заворачивается. Нәрсә теләгәнен син аның белмисең. Иртә белән моны тели, кич белән моны тели. Шуңа күрә аннан да начаррак Алла юк. Закон юк, тәртип юк. Кеше бызлар итләсә шуны эшли. Һәм менә кешенең шәхси тормышында без бүген моны күрәбез дә. Бигрәк тә әлеге дә баягы шул ук теге телгә ала торган Көнбатышта шулай бит. Анда бер заман кешеләр әйттеләр, безгә никах кирәк түгел диделәр. Булай гына яши башлады кешеләр, зина кыла башладылар. Шуннан соң әйттеләр, нишләп соң без әле хатын кыз белән генә зина кылырга тиеш? Без ирләр белән зина кыла алабыз. Бәттә киттеләр белән зина кыла башладылар. Шуның белән авыру, бу авыру таралганнан тарала барды. Менә бер генә мисал,
шушы рөхсәт биргәннән соң, гомосексуалистларга чит илдә рөхсәт биргәннән соң, аларның саны 10 тапкырга арткан. Кая булганнар алар элек? Нишләп аларның саннары күренмәгән? Бу авыру нәселдән килә торган түгел. Бу җәмгыять бузылган сайын кешенең бузыла баруы. Нәселдән килсә ул процент үзгәрми, ул шулай ук калып бара ул. Гасырлар буена килгән, мәсәлән, анда кешелекнең 1% мәсәлән анда гомосексуалисты алар әйтү буенча инде нәселдән килә, геннан килә диләр. Ул үзгәрергә тиеш түгел ул. Монда үзгәрә, арта саны кешеләр бит кешеләрнең. Димәк, бу шушы бызыклыктан нәфескә иярүдән килә. Кешенең нәфсе бузылган сайын, менә бу бызыклыклар артканнан арта бара. Омар ибн Абдул-Газиз радиллаһу анһу әйтә: син ди шул кешеләрдән булмады, нинди кешеләрдән? Әгәр дә хаклык аның нәфесенә туры килсә, ул хаклыкка иярә ди. Әгәр дә туры килмәсә ди, иярми ди. Бүгенге мөселманнар турында әйтә ул. Менә бүген дә мөселманнарга күңеленә ошаса шәригать кануннары, алар аны хуплыйлар. Алар аны хуплыйлар, шулай. Менә ирләргә әйтәсең икән, хатын-кыз яулык бәйләргә тиеш ди. Нәрсә диерләр? Әйе, тиеш диләр, шулай бит инде. Аларга шул хатын-кызны яулык бәйләтергә. Ләкин ирләргә әйтсәң, сакал үстер дип. Нәрсә ди? Ул сөннәт, макрух, мафил, тигесен, сонда. Тоже нәфескә шамый, сакал үстерү, шулай бит. Уже нәфескә шамый. Шуңа күрә үстермиләр. Ягъни нәфс белән яши мөселманнар да шулай ук. Үзләренең акланы үзли башлыйлар. Менә бу очракта да Омар ибн Абдул-Газиз әйтә, андый кешеләрдән булмагыз ди. Шәригатьне нәфсегезгә туры китереп яшәмәгез ди. Нәфскә туры килгәч, без инде уйлыйбыз үзебезнең тақва дип. Юк, без тақва түгел. Нәфскә ошаганга күрә генә без аны эшлибез. Нәфскә ошамаса, үтәмибез, үзебезгә акланулар эзли башлыйбыз. Ләкин әгәр дә син ди, нәфесеңгә ияреп эшләсәң, үтәсәң шәригатьне ди. Һәм нәфесеңгә ияреп шәригать канунын калдырсаң ди, моның икесе эчендә савап булмый ди. Моның икесе эчендә савап булмый. Мәсәлән, кемдер әйтә, вот мин намаз укыйм, ул миңа ошый, ул миңа рәхәт, тегеләй булай. Тукта, ошамаса укыр идеңме? Ошамаса укыр идеңме? Я булмаса, менә хәзер кызлар яулык салалар. Мине некомфортно диләр алар. Шундый матур сүз әйтәләр. Шулай бит. Мне некомфортно. Комфортно булганда гына тота торган бер түгел ул дин. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кыямәт көнендә дин ди, кызган күмер кебек булыр ди. Куллап тоттырасың ди, ташлап та булмый ди, кулны рәпшерә ди. Комфортно түгел, ләкин аны тотырга кирәк. Аллаһы Тәгалә кушкачтын, син үзеңнең нәфсеңгә ошамаган әйберне дә үти башлыйсың. Үтисең килмәсә дә, эш монда комфортта түгел. Шуңа күрә дә үзеңнән сора. Нәрсәгә кыласың син шәригать кануннарын? Ошаганга күрәме, әллә Алла кушканга күрәме? Ошаганга күрә кыласың икән, савабы юк. Ләкин Аллаһы Тәгалә кушканга кылсаң, шул вакытта савабы була. Ләкин Аллаһы Тәгалә кушканга күрә ошый икән ул сиңа, ул вакытта шулай ук савабы була. Бу вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, сез иман китермисез, сезнең нәфсегез миңа килгән әйбергә буйсынмыйча ди. Ягъни инде синең теләкләрең Аллаһы Тәгалә килгән әйбергә буйсынса, бу инде иң югары дәрәҗә. Тақвалык менә шушы була. Аллаһы Тәгалә кушканга күрә синең нәфесең дә үзгәрә. Аллаһы Тәгалә кушуы буенча. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, инде безнең җаныбызны, нәфсебезне тәрбияли Аллаһы Тәгалә. Һәм Аллаһ Тәгалә безне кисәтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ла таттаби'ил һава фаюдиллака ан сабилиллаһ. Үзеңнең нәфсеңгә, теләкләреңгә иярмә ди, Аллаһ Тәгалә юлыннан тайпылырсың ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, адашырсың ди. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, сак булырга кирәк теләкләр белән. Гел тормышыбызда уйларга кирәк, Аллаһ Тәгалә кушуы буенча эшлибезме, әллә юкмы? Инде иншаллаһ рус телендә сөйләп алырбыз. А'удhu billahi minash shaytonir rajim. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о таком понятии, как нафс или хава.
Хава, есть такое слово и на татарском языке, означает воздух. Но у хава есть и еще одно значение хава. Это страсти. Страсти. То есть человек, желание человека, его страсть. То, что человек возжелал. То, что он хочет делать. Вообще, что отличает нас от животных, по идее, это то, что мы свои страсти положили на плоскость каких-то законов. У животных нет таких понятий. То есть, например, если человек чего-то пожелал на улице, увидел, пожелал, он же может это взять? Нет, не может. Нефс говорит «бери». Когда нефс говорит «бери» и ты берешь, то есть желание, подчиняешься своему желанию, ты становишься преступником. Если ты что-то взял, значит вор. Если ты до женщины дотронулся, значит ты домогался ее. Ну ты же в метро едешь, красивая девушка, да? Когда еще предоставится возможность потрогать ее, да? Так прижался, потрогал, так скажем. Это домогательство называется. Хотя ведь здесь же шайтан же крутится и говорит, ну а как бы что тебе мешает? В Японии так и делают. В Японии так и делают. И поэтому в Японии есть вагоны для женщин и для мужчин. Чтобы этого не происходило. То у них это нормально считается. У нас это, конечно, домогательство. То есть, так делать нельзя. Это нафс. Нафс нам так говорит. Если вы скажете, что у вас нет таких желаний, не поверю. Не поверю. Если у вас нет желаний, встретив красивую девушку, пойти обнять ее, да, поцеловать там и так далее, я не поверю вам. Либо вы врете, либо вы мертвые, как мужики. Это чушь. Богобоязненный человек – это не тот, у кого не появляются эти желания. Богобоязненный человек – это тот, кто сдерживает эти желания. Эти желания появляются. Пророк Мухаммад, ﷺ, что сказал? Когда он увидел красивую женщину, он быстро побежал домой, вступил в интимную связь со своей женой, а потом сказал, если что-то с вами такое произойдет, сделайте, как я. У него появлялось желание, вы понимаете, нет? У самого чистого существа на земле. Это значит то, что мы должны контролировать этот нафс. Современные люди перестали контролировать. Поэтому современные люди живут по нафсу, то есть делают то, что они хотят. Хотели – плюнули, хотели – мусор выбросили, хотели – отругались при людях там, да? Хотели – кого-то там обняли, потрогали, поцеловали, еще что-то сделали. Все. Они, то есть для себя эти вещи разрешили. Вот это называется подчинение нефсу. Хочешь там есть что-то? Ешь. Кто тебе мешает? Никаких законов нет. Ни халяля, ни харама. Ешь. Хочешь это взять? Бери. Все. Поэтому подчинение страстям губит человека и делает из него животного, а может быть еще хуже. Потому что у животных, опять-таки из-за инстинктов, есть тормоз. А у человека этого тормоза нет. У человека нет этого тормоза. И он начинает уже хуже животного потом делать какие-то вещи. Вот чтобы мы не превратились в такие существа, Аллах Тааля дал нам шариат. Шариат – это не просто пришел намаз почитал. Или во время Рамазана розу подержал. А потом живешь как хочешь. И многие мусульмане сейчас так делают, кстати. Шариат – это как раз перестройка самого себя. Весь уклад жизни под шариатские законы. Как Аллах Тааля от тебя требует. То есть ты уже подчиняешься не своим законам, живешь не по своим законам, любимым там страстям, а живешь по законам Аллаха Субханаху ва Тааля. Предпочитаешь его своим желанием. Революция произошла вот как раз, когда 100-150 лет назад буквально, да, когда религию отделили от государства, там ее признали токсичной религией, да, когда человек выбрал страсти, а не божественные Божьи законы. До этого существовали, в жизни человека всегда существовали Божьи законы. Любая религия, любой религии. И по какой-то момент люди сказали, все, теперь мы не подчиняемся Божьим законам. Он нам все не указ. И сами себе начали писать законы. И после этого мир поменялся до неузнаваемости. Мир не менялся там 1000 лет.
За последние 100-150 лет он поменялся до неузнаваемости. Вот, например, сейчас говорят, мусульманки носят платок, там длинную одежду и так далее. Это была одежда не мусульманок, это была одежда всех женщин на земле в цивилизованном мире. Еще до Рождества Христова за 1000 лет в Вавилоне женщины так одевались. В Вавилоне. Еще до прихода пророка Мухаммада, саллаллаху женщины одевались так в Аравии. До прихода ислама на нашей земле женщины так одевались здесь. Просто ислам, увидев это, сказал, это прилично, это хорошо. И обязал женщин так одеваться. Раньше они одевались, потому что их обязывала этика, общественные законы. А потом Аллах Та'аля лишь укоренил это и сказал, теперь это будет законом. И поэтому, например, Хинд и другие женщины, которые приняли ислам впоследствии, говорили, ни одна, говорит, свободная женщина не позволяла себе появляться на людях без платка. Она говорила, это про арабок мушриков, которые намаз не читали, ислам не знали. Она говорила, ни одна свободная женщина не позволяла себе появляться без платка. Это делали только рабыни. Поэтому это не было каким-то приказом от Аллаха там и так далее. Или тоже многоженство. Вы думаете, мужчины писали религию, давайте многоженство напишем? Нет. Многоженство было во всех религиях и всегда. Всегда было. Ислам ограничил многоженство и оставил только 4. У царя Соломона было 1000 жен, 1000 наложниц. Что на это скажут христиане? Что, Соломон был не христианином? Тогда, по их мнению. У царя Давида было 99 жен. Он что, не христианский пророк? По их мнению тогда. А пророк Мухаммад ﷺ ограничил и сказал всего 4. То есть это не установление шариата. То, что в обществе было благом, шариат это оставил. Оставил это шариат. Сейчас это воспринимают как шариатские законы, чисто шариатские. Нет, это были общепринятыми законами. Аллах Та'аля привел их в порядок. И что сделали люди? Они отказались от порядков Аллаха. То, что Аллах Та'аля им утвердил, да, Божьих законов. И что мы видим? За последние 100-150 лет общество поменялось до неузнаваемости. Почему? Потому что начали жить по страстям, по желаниям. И меняется общество настолько интенсивно сейчас, что то, что было 5 лет назад, и сейчас это 2 разные вещи. Например, 10 лет назад можно было шутить на определенную тему, сейчас все, это преступление уже. Или наоборот. А вообще меняется очень быстро. 1000 лет до этого не менялись. Почему? Потому что жили люди по одному закону, по законам Всевышнего. Сейчас люди начали жить вот по своим желаниям, страстям. И если так дальше пойдет, это погибель. Это погибель человечества. Потому что, когда человек делает то, что он хочет, он себе вредит. Это вред самому себе. Если не будет определенных сдерживающих факторов, законов и так далее, чтобы человека сохранить. Но самая страшная опасность, когда человек подчиняется своим страстям и желаниям, он свои страсти и желания превращает в Бога. То есть для него Богом становится он сам, его страсти, его желания. Поэтому Аллах Та'аля таких людей говорит, что они поклоняются своему нефсу, своим страстям. И говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Раайта ман иттахаза иляхаху хаваху». Видел ли ты того, кто сделал свои страсти Богом? То есть сам себе начал поклоняться. Сам себе пишет образ жизни, законы, и сам же себе и поклоняется. Получается. Потому что кто такой Бог? Бог – это тот, кто управляет твоей жизнью, пишет для тебя законы. Или написал. Значит, если твоей жизнью управляешь ты сам, или же твои страсти для тебя законы, значит, ты сам для себя Бог. Ты выходишь из лона веры. То есть ты неверующий, если на то пошло. Это очень опасная дорога, дорогие друзья. Поэтому и религия, ислам пришел для того, чтобы мы сами себя не портили.
чтобы мы, подчиняясь своим страстям, не превращались в нечто низменное, оставались на высоком уровне. Чтобы мы боролись со своими пороками. Это прежде всего борьба с самим собой. И благодаря этой борьбе, когда ты делаешь то, что, может быть, тебе даже ненавистно, как Аллах Та'аля в Коране говорит, да? Возможно, говорит, что-то вы любите, это во вред для вас. Возможно, что что-то вам ненавистно, а это в пользу для вас. Аллах Та'аля говорит. Поэтому, делая даже то, что нам ненавистно порой, но делаем это, потому что Аллах Та'аля сказал, мы получаем от этого пользу. Пророк саллаллаху алейхи говорит, «Худжибат ин-нару биш-шахават, ва худжибат аль-джанна биль-макарих». Огонь, ад окружен соблазнами. Огонь, ад окружен соблазнами. То есть тянет человека делать что-то, какие-то соблазны, но это путь в ад. А рай окружен нелюбимыми вещами. Например, час сидеть в мечети во время джумга. Это тяжело. Современному человеку это тяжело. Сейчас человек современный – это человек ТикТока, который может сдерживать внимание 5 минут, 3 минуты. Дальше не может. Дальше не может. Раньше люди, например, всю ночь могли читать намаз. Коран читать всю ночь, например. Сейчас можем? Нет, не можем. Мы сейчас поколение ТикТока. Наше внимание может сосредоточиться только на 3-5 минут максимум. Все, дальше нет. Дальше все уплываем мы. Потому что нет стержня. Подчиняемся своим страстям. Тут болит, там болит, все дует, там хочу полежать там. Вы видели сейчас людей, которые в знак уважения ровно что-то могут там посидеть где-то, да, или в знак уважения перед старшими поменять свое положение. Нет, этого нет уже давно. Все живут по кайфу. На чили. Кому как удобно. Даже взрослые так живут. Не то, что молодежь. Даже взрослые так живут, так себя ведут. Поэтому делать то, что тебе порой не нравится, это благо. Уразу держишь, да, тяжело, это благо. Если ты превращаешь в религию только то, что тебе нравится, это тоже неправильно. Например, ты делаешь из религии только то, что тебе нравится. Это неправильный подход. Делать надо что-то из религии то, что велел Аллах. Субханаху ва тааля. Но если ты любишь что-то, приказы Аллаха, потому что это Аллах Тааля велел, это самый высший уровень, ты уже сам себя перевоспитал таким образом, что ты любишь то, что любит Аллах Тааля. Как говорит пророк саллаллаху алейхи, то есть что такое иман, вера, да, богобоязненность, это когда ты любишь ради Аллаха и ненавидишь ради Аллаха. Сидит перед тобой там какая-нибудь голливудская звезда, ну прям писанная, все там, красивая. Ну, нравится она тебе, ничего не поделаешь. Ему на все это нравится. Это ничего не... Всем нравится. Не надо сейчас сидеть тут, говорить, что вам не нравится. Всем нравится. Но вдруг ты говоришь себе, она неверующая. И отворачиваешь взгляд, ты говоришь, она неверующая. Значит, ты начинаешь уже ненавидеть ради Аллаха. Ну, ненавидеть здесь не то, чтобы там убить, а то, что значит не нравится тебе ради Аллаха. Отворачиваешься. А когда ты любишь просто по страстям, когда уже неправильно. Или мусульманка, например, да? Сестра твоя в платке, ну, немножко полновато, ну, немножко некрасиво. И ты отворачиваешь от нее взгляд. Я не хочу на ней жениться. Почему? Потому что нефс. Здесь уже не срабатывает этот метод, когда ты любишь то, что любит Аллах Тааля. То здесь уже этот метод не зарабатывает. У пророка, саллаллаху алейхи, были женщины молодые, были женщины взрослые, старше него, были женщины полноватые. Разные у него были женщины. Как же человек может любить разных людей? Почему он не выбрал всех своих жен однотипных? Вот как сейчас же. Сейчас вот футболисты же меняют своих жен. Все они однотипные, да? Одну развели, другую взяли, вторая такая же. То есть внешне они под копирку. Да, артисты так делают, все так делают. То есть женщины сейчас тоже под копирку там, под одну там все операции делают. Почему? Потому что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, любил ради Аллаха. Он ради Аллаха любил. Не по нафсу. Его нафс подчинялся Аллаху субханаху ва тааля. Но у него тоже были соблазны. Он смотрел на чужих женщин, но он себя сдерживал.
Вы думаете, он не думал о чужих женщинах? Однажды пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, было запрещено больше брать женщин от Аллаха. Запрет пришел. Может быть, и он и хотел. Однажды он увидел женщину, захотел. Проснулись желания у него. Он быстро пошел к себе домой и был в близости со своей женой. Подошел к ней сзади. Она что-то делала, работала. Он даже на это не обращал внимания. Все. А потом сказал: если, говорит, вы почувствуете что-то подобное, на улице увидели женщину, шайтан, да, наущение делает, идите домой, говорит, и с женой это сделайте. Это, дорогие друзья, нормально, то есть это человек, то есть богобоязненный, это не тот, у которого нет каких-то желаний, страстей, это тот, кто подавляет их, кто побеждает их. Как раз для этого мы и работаем над собой, и это будет до нашей смерти. Как пророк сказал: «Аль-муджахиду ман джахада нафсаху фи таатилля». Муджахид, то есть сражающий на пути Аллаха, сражающийся кто? Это тот, кто сражается с самим собой в поклонении Аллаху. Он не хочет утром вставать, но заставляет себя, это сражение. Он не хочет тахарат брать, например, перед сном, заставляет себя. Он не хочет на тахаджуд вставать, заставляет себя. Не хочет уразу держать, заставляет себя. Заставляет. Это тот, кто сражается, истинный муджахид называется. Поэтому, дорогие друзья, мы все являемся людьми, которые продают свою душу. Как пророк сказал: «Куллю наси яхду фабаирун нафсаху, фамаутикуха ау мубикуха». Каждый день, говорит, человек утром встает и продает свою душу. Иногда, говорит, он свою душу, некоторые, говорит, освобождают, а некоторые в рабство отдают. Освобождают кто? Освобождают те, кто свою душу продали Аллаху. Живут по законам Аллаха. А в рабство продали, значит, страстям своим подчинились, и все. Они за эту душу ничего не получат. У нас с вами одна большая миссия в этой жизни. Не просто прожить жизнь, детей заиметь, там дерево посадить, собачку там взять, гараж построить. Нет, это не миссия. Это украшение нашей жизни. А миссия – это подороже продать свой нафс. Когда встречаешься со своими желаниями и страстями в этой жизни, искушением, бороться с самим собой. Вот это наша миссия в этой жизни. Она может проявиться где угодно. И в семье, и на работе, и на улице, везде. Каждый день идет эта борьба. Тебя подрезали на улице, идет борьба. Тебя кто-то ударил, идет борьба. Даже вот ударил кто-то, да? Ты стоишь, смотришь. Вчера вот читал одно литературное произведение, где интересный такой был момент. Был дед один, на войне воевал. Ну, это советское время уже. Это уже, наверное, года какие? 60-е, может, 70-е годы. И председатель колхоза. Председатель колхоза, который очень строгий. Кто там чуть-чуть сено покосил где-то, всех выслеживает там и так далее. И вот он пришел, этого деда увидел на улице, у него там сено было. Он объяснил, откуда сено, это вообще не с колхозного поля там. Но все равно ударил его. Ударил кнутом. Это реальная история, которая произошла. Это было в те времена, хотя литературно, автобиографической. Ударил его кнутом. И вот ребенок, который за этим смотрел, потом взрослый уже пишет, стал писателем, он говорит: а дед, говорит, еще был не промах, он еще был не такой старый. Почему, говорит, он не дал ответа, говорит, для меня загадка. Он мог ответить на это. Он войну прошел, а он сказал этому председателю. Даже не шелохнулся, он сказал: я, говорит, ты, говорит, меня ударил, говорит, но я тебя, говорит, прошу об одном. Не обижай детей. Дети тоже там косят траву, говорит, домой там на тележках носят. Вот он защищал этих детей, он говорит: не обижай детей. Никогда, говорит, вот я тебя только об этом, говорит, прошу. Понимаете, какая борьба идет? Он может ответить, но не ответил. Если бы он бы ответил по нафсу, а не ответил ради Аллаха. Даже вот этот момент. На тебя кто-то крикнул из машины рядом, да? А ты не ответил. А хочется ответить. Если ты ответишь, это будет по нафсу. А если ты не ответишь, это будет так, как хочет Аллах Тааля. Постоянно идет борьба с самим собой. Постоянно. Сегодня, не знаю, может быть, к случаю или нет, такой сон приснился.
Сейчас расскажу и закончим. Ладно, я знаю, вы устали там, куда-то спешите. Сейчас закончу и расскажу и закончу. Интересно, просто хочется поделиться. В Казани во всех мадресе, везде, разрешили, все имамы, все хазряты, все учителя разрешают здороваться женщиной за руку. В Казани такая ситуация. Я пошел в мадресе, к имамам пошел, хожу. Когда я пошел в мадресе, там вышел один взрослый человек, уже как уже пенсионер, можно сказать, взял женщину за руку, вот так, и эту руку мне сует в руки. На, говорит, поздоровайся с этой женщиной за руку. Я говорю, харам, говорю, грех. А нет такого злобы, да? Он улыбается и говорит, ну я, говорит, старик, мне, говорит, можно дотронуться. Знаете, какой мне ответ пришел этому человеку? Я говорю, вожделение бывает и у стариков. Почему? Потому что Ибрахиму алейхиссалям было 80 лет, когда у него сын родился. А как у него сын родился? Он переспал со своей старухой, со своей женой. А почему переспал? Потому что было желание, вожделение было. Я говорю, у стариков тоже есть желание, говорю, есть тоже вожделение, поэтому, говорю, твой ответ меня не устраивает. Пошел к имамам потом, муфти, там всякие имамы, там кого только нету. Я к ним прихожу, я говорю, вы почему разрешаете здороваться с женщинами за руку, говорю? У них спрашиваю. Где у вас далиль на это, говорю, на разрешение? Они далиль не говорят. Но мне говорят, чтобы я не шумел. Чтобы я там лишних вопросов не задавал. Вот сказали, вот так здороваемся, все, не шуми. Не шуми, говорят мне. Вот это, дорогие друзья, тоже такой интересный сон. Не знаю, может быть, к случаю там и так далее, да? То есть, поэтому самое главное, всегда помнить о законах Аллаха и о довольстве Аллаха. Всегда. Если же вы почувствовали какое-то желание в чем-то доброе дело сделать даже, поменяйте свой ният. Подумайте, вы из-за желания это делаете или из-за довольства Аллаха? Если из-за своего желания, значит саваба не будет. Даже если вы доброе дело делаете. Но если это ради Аллаха, значит, иншаллах, все хорошо с богобоязненностью, со знаниями. Ва акулю каули хада. Ва астагфируллаха аль-гаффара ли ва лакум ва ли саири джамаати аль-муслимин аль-хадирин аджмаин. Иннаху хуа аль-гафуру рахиму аль-джаваду аль-карим ва самиу ад-дуа.